Сәлем. Әйтегез әле, жер йөзендәге иң популяр йорт хайваннары ул без. Песиләр турында күп беләбез дип уйлыйсызмы? Мин сезне хәзер шаккат торам. Сезнең турында дусларыбыз белмәгән әйбер бардыр дисеңме, Мяу? Әлбәттә. Менә сез, балалар, тәмле татлы ашарга яратасыз. Без андый ризыкларның тәмен гомумән тоймыйбыз. Ғәҗәп! Тагын нинди кызыклы якларыгыз турында сөйли аласың? Без сезнең белән инде күптән якын дуслар. Песиләр кеше белән яши башлаганга 10,000 елдан артык вакыт узган. Элегрәк без диңгезчеләр өчен яхшы юлдаш булганбыз. Безне корабларда күсе тоту өчен һәм талисман буларак алганнар. Бабаларыбыз диңгезне бик яратмаса да, үзләрен карапта яхшы хис иткәннәр. Мяу, песиләр бигрәк кыю һәм тырыш икән бит. Дөресен әйткәндә, песиләр иң ялкау йорт хайваннарыннан санала. Көненә 16-18 сәгать йоклый алабыз. Бу тормышыбызның 70%-тан артыгын тәшкил итә. Мин песиләрне бик актив, хәрәкәтчән һәм сыгылмалы дип белә идем. Әйе, без ялкау булсак та, теләсәк, үзебезнең гәүдә озынлыгыннан 6 тапкырга артык биеклеккә сикерергә мөмкинбез. Яки бик тиз йөгерә дә алабыз. Песиләр турында чыннан да кызыклы яңалыклар ишеттем бүген. Рәхмәт сиңа, Мяу!